أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Барлык мактаулыкларыбыз, хәмид сәнәләребез ихластан бер Аллаһка булсайды. Һәм сөйкле пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламның рух шарифына, күңелләребезнең түрләреннән чыккан, аны чиксез яратудан барлыкка килгән салават шарифаларыбыз, дуа сәламнәребез ирешсәйди. Һәм дә шулай ук дуа сәламнәребез пәйгамбәребезнең әһле бәйтенә, сахаба кирамнарына, барча анбия һәм мурсалиннарга, кыямәткә чаларга изгелектә йөрүчеләрнең рух шарифләренә, шулай ук мөселман кардәшләрем, һәрберебезнең дуа итеп ятучы, без дуа тиеш булган арвахларыбызга ирешеп, алар да сөйнеп, шатланып бездән разы булып калсалар иде. Мөселман кардәшләрем, Аллаһ Тәала шушы очрашуыбызны хәерле бер очрашулардан кылса иде. Сөйләүчеләргә, аңлатучыларга тел ачкычы биреп, тыңлаучыларга ачык зиһен белән тыңлап, шушы вагызыбыз сәбәпле һәрберебезнең иман байлыклары артса иде һәм шул сәбәпле тормышыбызда изгелекләребез күбәйсә иде. Мөселман кардәшләрем, Аллаһ Тәала иманлы бәндәләренә Куръанны әйтте: "Эй сез иман китергәннәр, Аллаһны күп итеп зикр кылыгыз һәм аны зурлагыз иртә белән һәм кояш батыр алдыннан" диде. Мөселман кардәшләрем, Аллаһ Тәала үзен гел зикр кылырга кушты. Киң мәгънәдә әйткәндә, зикр кылу ул истә тоту дигән мәгънәне бирә. Ягъни без Аллаһ Тәаләгә буйсынып намаз укысак та, ураза тотсак та, шәригать кушканча ятып йокласак та, ниндидер Аллаһ өйрәткән зикрләр белән аны искә алсак та, булар барысы да зикр була. Без барыбыз да белә, Аллаһ Тәаләне ризалыгын өмет итеп һәм шәригатькә туры килгән рәвештә кылган һәр гамәлебез тормыштагы ул гыйбадәт була Аллаһ Тәаләгә. Һәр бер гыйбадәт ул зикрнең бер төре була, Аллаһны зикр итү дип атала. Һәм бу зикрләрнең иң җиңеле Аллаһ Тәала үзе өйрәткән сүзләр белән, аны улуглау сүзләре белән искә алу. Һәм зикрнең бу төрен без тәһарәтле дә, тәһарәтсез дә кыла алабыз. Шулай ук баскан килеш, яткан килеш, утырган килештә кыла алабыз. Сәфәрдә булсак та Аллаһны зикр итеп бара алабыз. Һәм инде башка төр зикрләре безне ардырса, мәсәлән, намаз уку, ураза тоту, ләкин тел белән әйткән шушы зикрләр ул ардырмый. Тел алай тиз генә арымый. Инде иң яхшы Аллаһны зикр итү сүзләре булып тора, ул ла илаһа иллаллаһ. Шуңа күрә мөселман кешегә Аллаһны шушы сүзләр белән, бөек сүзләр белән күбрәк зикр итәргә кирәк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Мин әйткән сүзләр арасында һәм миңа хәтле пәйгамбәрләр китергән сүзләр арасында иң хәерлесе диде ул ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шарика ла лахул мулку ва лахул хамду юхи ва юмит ва хуа аля кулли шайин кадир" диде. Инде ислам динендә бу сүзләргә шуның хәтле мөһим өстенлек бирелгәч, бу сүзләрнең бик тирән мәгънәләре бар һәм аларның үзенең шартлары була. Ла илаһа иллаллаһ сүзен әйтү ул тел белән әйтүне генә күздә тотмый. Ла илаһа иллаллаһны без азан әйткәндә дә әйтәбез. Шушы сүз хөрмәтенә Аллаһ Тәала күкләрне, җирләрне яратты. Һәм дә шушы сүз хөрмәтенә Аллаһ Тәала безгә туры юлны күрсәтүче китаплар җибәрде. Шулай ук пәйгамбәрләрне күп итеп безгә бирде. Һәм алар аша безгә туры юлда яшәр өчен шәригать законнарын китерде. Һәм шушы сүз хөрмәтенә кыямәт көнендә үлчәүләр куелачак. Безнең гамәлләребез язылып барыла. Җәннәт һәм җәһәннәмне Аллаһ Тәала шушы сүз хөрмәтенә яратты. Һәм шушы сүз сәбәпле кешеләр мөселманнарга һәм кафирләргә бүленәләр. Һәм бу сүз турында һәр бер кеше кыямәт көнендә соралачак. Һәм шушы сүз хөрмәтенә кемдер бүләк алачак, кемдер үзенең җәзасына ирешәчәк. Ла илаһа иллаллаһ ул безнең динебезнең нигезе. Аллаһ Тәала бу галәмнәрне, чиксез галәмнәрне, шушы барлыкны бер адәм өчен яратты. Адәмнең үзен яратты Аллаһ Тәала гыйбадәт кылыр өчен. Инде гыйбадәтнең нигезе булып тора ул ла илаһа иллаллаһ, ягъни безнең иманыбыз. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Кайчан соңгы җир йөзендә ла илаһа иллаллаһны әйтүче биткәч, кыямәт башлана" диде. Чөнки мөселман кардәшләрем, әгәр дә җир йөзендә бер кеше калмый икән ла илаһа иллаллаһны әйтүче, Аллаһ Тәаләнең яраткан максаты югала. Галәмнең кирәге калмый. Бу сүзне теле белән әйткән кешене без мөселман дип кабул итәбез һәм аңа мөселман буларак муамәлә кылабыз.
Инде әгәр дә бу сүзне күңелендә ихластан әйткән булса, шушы сүз сәбәпле ул Аллаһ Тәгаләнең җәннәтенә ирешәчәк. Бу сүз 4 кенә ла илаһа илляллаһ 4 кенә сүздән тора. Аны әйтүе бик җиңел. Ул бик кыска. Ләкин бу сүзнең авырлыгы бик зур. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Муса алейһиссалам әйтте ди: "Я Раббым, миңа шундый сүзләрне өйрәт. Мин шул сүзләр белән сине зикр итим һәм шул сүз сәбәпле сиңа дугалар кылыйм." Аллаһ аңа әйтте: "Эй Муса, ди, әйт ла илаһа илляллаһ." Шунда Муса сорады: "Я Раббым, җир йөзендә бит бөтен кулларың да шушы сүзне әйтә." Аллаһ Тәгалә әйтте: "Эй Муса, әгәр дә 7 күк йөзе үзенең анда яшәгән мәхлуклары белән һәм 7 кат җир миннән башка бер үлчәүгә куелса, икенче якка ла илаһа илляллаһ куелса, ла илаһа илляллаһ алны басачак" диде. Ла илаһа илляллаһ, мөселман кардәшләрем, 2 кисәктән тора. Беренчесе инкар итү. Беренче өлеше ла илаһа. Ягъни юк илаһа дип әйтә кеше. Илаһа дигән сүз ул бөтен без табына торган нәрсәләр илаһа була. Һәм икенче өлеше илляллаһ, мәгәр Аллаһ дип әйтәбез. Ягъни беренче өлешен әйткәндә кеше бөтен илаһләрдән киселә. Юк минем өчен мөһим нәрсә, өстен санар нәрсә, гыйбадәт кылырга лаеклы нәрсә. Һәм икенче сүз белән әйтәбез, мәгәр Аллаһ кына дибез. Һәм мөселман кеше ла илаһа илляллаһны әйтү белән ул ширктән киселә. Инде ширк нәрсә дигәндә, ширк Аллаһка нәрсәне дә булса тиңдәш кылу. Ул булырга мөмкин сүздә ширк кылу яки гыйбадәттә, гамәлдә ширк кылырга мөмкин. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям bir hadisinde әйтте: "Ла илаһа илляллаһ ул җәннәт ишекләренең ачкычы" диде. Bir изге бәндәдән сорадылар: "Ла илаһа илляллаһ җәннәт ишеген ачучы ачкыч түгелмени?" диделәр. Ул әйтте: "Әлбәттә. Ләкин һәр ачкычның үзенең тешләре була. Әгәр дә син тиешле тешләре булган ачкыч белән килсәң, ул сиңа ачылачак. Әгәр дә тешләре туры килмәсә, син аны ача алмаячаксың" диделәр. Һәм шуңа күрә мөселман кардәшләрем, ла илаһа илляллаһның үзенең шартлары була. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең хадисләрендә, бик күп хадисләрендә бу шартларны безгә аңлатты. Шуңа күрә без белгән ла илаһа илляллаһ сүзе безгә җәннәт ишекләрен ачсын өчен без аның шартларын белергә тиешбез. Беренчесе, бу сүз турында белергә кирәк. Һәм һәр әйтелгән сүзнең үзенең бер мәгънәсе була. Инде без кыскача гына бу сүзнең мәгънәсен әйттек, ягъни без аңларга тиешбез. Ла илаһа, ягъни кеше әйтә юк илаһа, ягъни өстен куерлык. Зат илляллаһ, мәгәр Аллаһ кына. Коръәндә Аллаһ Тәгалә безгә әйтте: "Шәфәгать кылыначак шул кешеләргә генә кемнәр аңлап хаклыкны кабул иттеләр" диде. Һәм бер хадисендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Кемдә кем ла илаһа илляллаһны белеп үлсә, ул җәннәткә керәчәк" диде. Менә бу мөселман кардәшләрем, ла илаһа илляллаһның беренче шарты. Кайбер вакытта кешеләр бу сүзне белә, ла илаһа илляллаһ, аны кичкенәдән әти-әниләре, әби-бабайлары өйрәткән була, ул аның сүзен ятлаган белә, ләкин мәгънәсен белми. Ничек инде син мәгънәсе белмәгән нәрсәне күңел белән кабул итә аласың? Шуңа күрә бу инде белү дигәндә беренче ла илаһа илляллаһны белү, икенче шарты аның бу сүзләрнең мәгънәсен аңлау. Кайбер вакытта никахлар укырга туры килә, никахка килгән парлар бу сүзне бөтенләй белми. Һәм аларны бер-бер атлы шушы сүзләрне әйттереп иман калимасын әйттерәсең. Һәм бу сүзне белмәгән кешене, әйтә алмаган кешене ничек иманлы дип әйтеп була, мөселман кардәшләрем? Менә инде бу беренче шушы шарты, ләкин менә бу шартны әйтә икән бер кеше, ла илаһа илляллаһ, мәгънәсен белдени, белмәдени, ул аны безгә әйтте икән, без шәригать буенча бу кешегә караганда мөселман буларак муамәлә кылырга тиеш булабыз. Ягъни без аңа никах укыйбыз, үлсә җиназасына барабыз, җиназасын укыйбыз, ислам диненчә күмәбез, ул чакырган мәҗлесләргә барабыз һәм аны мөселман дип кабул итәбез. Яки инде мөселман дип алабыз, бу сүзне әйтмәсә дә, мин мөселман, ислам дине хак, Аллаһ Тәгаләгә ышанам дип әйтсә дә, үзем мөселман дисә дә, бу кешегә мөселман буларак муамәлә кылабыз. Бу без кешеләргә карата хөкеме шундый. Ләкин Аллаһ Тәгалә бу кешене иманлы дип, моның ла илаһа илляллаһ әйткән сүзен кабул итсен өчен башка шартлар үтәлергә тиеш, мөселман кардәшләрем.
Ярар, бу дөньяда сине кешеләр мөселман дип таныр, сиңа мөселман буларак мугамәлә кылыр. Ләкин бит безнең максат Аллаһ Тәгалә кабул итсен безнең иманлы бәндәләрдән. Безнең әйткән ла илаһа иллаллаһны Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Менә шул вакытта гына Аллаһ Тәгалә кабул итсә генә, ул безләргә иншалла җәннәтнең ачкычы булачак. Инде икенче шарты нәрсә? Ярар, бу сүзнең мәгънәсен аңладың ди. Менә юк илаһе, мәгәр Аллаһ кына. Икенче шарты шушы мәгънәнең хаклыгына ышану. Син бу сүзнең һичшиксез шулай икәнен кабул итәргә тиешсең, ышанырга тиешсең аңа. Дөрестән дә юк илаһе. Әгәр дә без акылыбыз белән карасак, Аллаһтан өстен илаһе булырлык бер нәрсә дә юк, яки Аллаһка тиңдәш кылырлык бер нәрсә дә юк. Бу бит хакыйкатьтә шулай. Шуңа күрә син моны күреп, аңлап, шулай икәнен ышанасың бу сүзнең. Тел белән генә әйтмисең, юк илаһе, мәгәр Аллаһ кына. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтте: "Иманлы булалар шул кешеләр, кемнәр Аллаһка һәм аның илчесенә иман китерделәр, һәм аннан соң бу мәсьәләдә шикләнмәделәр, һәм дә Аллаһ юлында үзләренең маллары белән һәм җаннары белән тырыштылар. Менә шундый кешеләр дөрес сөйләүчеләр", диде Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә иманның аңлатмасы ул күңел белән ышанып, тел белән иqrar кылу. Ягъни ла илаһа иллаллаһны син күңелең белән кабул иттең, дөрестлегенә ышандың һәм тел белән иqrar кылдың. Әгәр дә инде кеше тыштан әйтте, ла илаһа иллаллаһны әйтте, ләкин күңелендә ышану икән, бу кеше мунафиq була. Һәм мондый кеше җәһәннәмнең иң төбенә эләгәчәк. Алла сакласын, мөселман кардәшләрем. Ярар, инде бер кеше ла илаһа иллаллаһны белде ди. Ла илаһа иллаллаһ икәненә күңел белән ышанды ди. Дөрестән дә юк илаһе, Аллаһтан башка табыныр зат, Аллаһ икәненә ышанды ди. Бу гына җитәме иманга? Юк, мөселман кардәшләрем. Өченче шарты, син шуны кабул итәргә тиешсең үзеңә. Бу нәрсә дигән сүз? Инде син бу сүзгә ышандың һәм моны үзеңә кабул итәсең. Юк минем өчен илаһе, мәгәр Аллаһ кына дисең һәм шуңа туры килеп яшисең. Син шушы сүзне үзеңә кабул итү белән шулай була. Ягъни Аллаһны илаһи итеп алдың һәм син Аллаһ кушканга буйсынасың, ул тыйганнардан тыеласың, гыйбадәтне Аллаһка гына багышлыйсың, ширктән сакланасың. Чөнки бер кеше әйтергә мөмкин, без андый кешеләрне күрәбез, мәдрәсәләрдә укыйлар, мәчетләрдә укыйлар, ла илаһа иллаллаһны белә, аңлата, дөрестән дә юк, бу галәмдә илаһе Аллаһтан башка ди. Ләкин мин моны кабул итмим ди. Мин менә үземчә яшим, мин буйсынмыйм бу сүз таләп иткән нәрсәләргә ди. Ягъни ике шарты бар. Өченчесе, кабул итми бу сүзне үзенә. Үзе ышана, инкар да итми. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, бу да әле иман булмый. Тышкы яктан без бу кешене мөселман дип йөрсәк тә, ләкин Аллаһ Тәгалә каршында ул иманлы бәндә булмый. Безнең арада мондый кешеләр күп. Күп кеше үзен мөселман дип сөйләшә, мөселман буларак сөйләшә, мөселман ди, ләкин намаз да укымый, ураза да тотмый, башка гыйбадәтләрен дә кылмый, үзенең нәфсенә ияреп, дөнья артыннан куып яшәвен дәвам итә. Алар үзләрен бу сүздән өстен куялар, Аллаһның илаһиләрен үзләренең тормышына кабул итмиләр. Мондый кешеләр турында Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтте: "Кайчан аларга әйтелә ди, ла илаһа иллаллаһ дип әйтегез" дип. Алар тәкәбберләнәләр ди. Ягъни үзләрен өстен куялар. Дүртенче шарты. Инде син шушы сүзгә төгәл буйсыну белән буйсынырга тиешсең. Бу нәрсә дигән сүз? Син бүтән фарызларны кабул итәсең, фарызлыгын, шуларны тормышта үтәргә тырышасың, бүтән Аллаһ Тәгалә тыйган нәрсәләрдән ерак буласың. Кайбер вакытта кешеләрдә 3 шарты була. Беренче, белә ла илаһа иллаллаһны. Икенчесе, аны хаклыгына ышана. Инде кабул иттем ди. Ләкин дүртенчесе булмый. Тулы шарт белән буйсыну булмый. Ягъни ислам дине китергән динне тулысы белән кабул итми. Аны бераз өлешен генә кабул итә. Менә курбан чалу ошый яңа, җомга көннәрендә садака бирү ошый, ниндидер исламнан үзенә ошаган гыйбадәтләрне сайлап ала да калганнарын инкар итә, кабул итми. Ягъни тулы буйсыну белән буйсынмый. Шуңа күрә бу иман тиешле дәрәҗәдә булмауны күрсәтә, иман зәгыйфлеген күрсәтә. Димәк, дүртенче шарты, без төгәл буйсыну белән шәригать таләп иткән бөтен нәрсәне кабул итәргә тиешбез. Тагын бер шарты, мөселман кардәшләрем, ул ихласлык. Бу сүзне әйткәндә ихлас булу. Ягъни бу кәлимәне аңлап, шушы кабул иткәндә, бөтен алдагы шартларын үтәгәндә, син фақат Аллаһ ризалыгын өмет итеп кенә башкарырга тиешсең бу сүзне.
ягъни шушы гамәлләрем белән, шушы кабул итүем белән син Аллаһ ризалыгына ирешергә өмет итәсең. Чөнки кайбер вакытта булырга мөмкин, кеше менә карый, менә туганым анда намаз укый башлады, менә иман кабул итте, ул аңа ошый һәм ул кабул итә, ла илаһа иллаллаһны өйрәнде, кабул итте, ышана, ләкин аның максаты Аллаһ ризалыгына ирешү нияте белән түгел, башка дөньяви максатлар белән. Менә миндә нәрсәгә аннан калышырга тиеш, яки менә абыстай булу, яки анда башка максатлар булса, Аллаһ ризалыгын өмет итеп түгел, башка ният белән шушы алдагы шартларны үти, кабул итә, фарызларны үти, харамнардан тыела, мөселманча киенде, ләкин ул башка максат өмет итә икән, бу ихласлыгы булмый, бу иман дөрес булмый. Шуңа күрә без мөселман кардәшләрем, иман китергәндә дә, нинди генә гыйбадәт кылсак та, фақат Аллаһ ризалыгын өмет итеп кенә бу гамәлләрне кылырга тиешбез. Һәм иң соңгы шарты, бәлкем иң мөһимнәреннән берседер, мөселман кардәшләрем, әлбәттә хакыйкый дөрес итеп иман китергән кеше, ла илаһа иллаллаһны кабул иткән кешенең күңелендә Аллаһ Тәгаләне ярату хисе булырга тиеш. Һәм ул бөтен нәрсәдән өстен Аллаһны гына яратырга тиеш. Үзеннән дә өстен Аллаһны яратырга тиеш. Һәм әлбәттә без дөньяда да шулай бер кешене яратсак, без һәр вакытта ул ошаган, ул разый була торган, ул канәгать була торган гамәлләрне кылырга тырышабыз, аңа ошарга тырышабыз, аны ул яратмаган нәрсәләрдән ерак булабыз. Һәм әлбәттә Аллаһны хакыйкый яраткан кеше Аллаһ китергән нәрсәләрне кабул итәргә тиеш һәм Аллаһ кушкан гамәлләрне яратып башкарырга тиеш. Үзен мәҗбүр итеп кенә түгел, ул аның Аллаһ тыйган нәрсәләрдән ерак булырга тиеш, ул аны күңеле белән яратмаска тиеш. Һәм без икенче вәгазьләребездә Аллаһ Тәгаләне хакыйкый ярату нинди була? Шуның турында карап китербез. Мөселман кардәшләрем, менә бу ла илаһа иллаллаһ кәлимәсе бу динебезнең нигезе, бу иманның нигезе. Без моны аңларга тиешбез. Һәм дә шулай уйламаска кирәк, менә бер иман китердең дә, аңладың да, кабул иттең дә, торгыздың да, ул шулай саклана дип, аны сакларга кирәк. Бу иң без сакларга тиешле нәрсәбез. Безнең өчен иң кадерле әйбер бу, ла илаһа иллаллаһ. Һәм әлбәттә шайтан иң беренче кешене шушы сүзгә китертми. Ягъни кеше ширк кыла, аңа башка нәрсәләр, Аллаһтан башка нәрсә, ул балаларын ярата, тормышын ярата, акча ярата, дөньяда яшәүне ярата, нәфсен ярата, кәсебен ярата, һәм шуңа гомерен багышлый. Ягъни ул Аллаһны өстен куймый, ягъни башка нәрсәләрне өстен куя, Аллаһка ширк кыла. Һәм шуңа күрә шайтан менә шушы нәфсебезне кузгатып, безне ла илаһа иллаллаһтан ерак куя. Һәм дөреслектә ла илаһа иллаллаһны кабул итү, ул ширктән киселү. Шуңа күрә хакыйкый ла илаһа иллаллаһны кабул иткән кеше бер Аллаһка гына ышана, бер Аллаһны гына кабул итә, бер Аллаһка гына дугаларны юнәлтә, бер Аллаһ Тәгаләдән генә тәүбә сорый, бөтен гыйбадәтләрен, кылган гамәлләрен бер Аллаһка багышлый. Һәм инде кеше иман китерде, Аллаһ кушканнан үти, тыйганнарыннан тыела, тормышын ислами рәвештә алып бара. Шайтан бу кешедә күп вакытта кешегә әйтми, намаз укыма, ураза тотма, чөнки кеше моны җиңди инде шайтанны бу мәсьәләләрдә. Уразасында тота. Әлбәттә шайтан безгә бу гамәлләрдә кимчелек китерергә тырыша, ләкин укыма дип әйтми. Шайтан нишли кешене ширккә батырга тырыша. Чөнки әгәр дә кешенең ширке була икән, бер гамәле дә кабул булмый. Ширкләр, мөселман кардәшләрем, ике төрле була. Зур ширк, бу гамәлне кылган, бу ширк булган кеше, Алла сакласын, ул ислам диненнән чыгып китә. Әгәр дә кеше тәүбә кылмыйча бу гынах белән бу дөньядан китеп бара икән, Аллаһ Тәгалә аны гафу кылмый. Һәм аның кылган гыйбадәтләре, изгелекләре булса да, ул да кабул ителми. Һәм шуңа күрә шайтан кешене ширк кылырга өнди. Әгәр дә кеше ширк кылып яши икән, инде күпме генә намаз укыса да, күпме генә ураза тотса да, күпме генә садака бирсә да, ул кабул булмый. Бер кутси хадистә Аллаһ Тәгалә әйтте: "И бәндәм", диде, "әгәр дә кыямәт көнендә син миңа җир шары хәтле гөнаһлар җыеп килсәң, ләкин шул гөнаһлар арасында миңа ширк кату, ягъни тиңдәш кылу гөнаһысы булмаса, мин сиңа җир шары хәтле яхшылык кылырмын", диде. Ягъни Аллаһ Тәгалә бөтен гөнаһларны гафу итәргә мөмкин, үзе теләсә бәндәгә. Фақат ширк кылу гөнаһын гына гафу итми. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтте, дөреслектә Аллаһ Тәгалә үзенә тиңдәш кылу кылган кешене гафу итми бер кайчан да, диде. Ләкин калган гөнаһларны үзе теләгән кешегә гафу итә, диде. Һәм бу зур ширк тә үзе төркемнәргә бүленә.
Беренчесен әйтергә була, ул дуга кылуда һәм ярдәм сорауда мөрәҗәгать итү. Ягъни әгәр дә кеше ялгышып ниндидер каберләрдән сораса, ниндидер башка Аллаһтан башка затларга мөрәҗәгать итсә, ярдәм сорап, аларга багышлап дугалар кылса, алардан ярдәм итсә, бу Аллаһтан башка затны ширк куйган була. Шулай ук нияттәге ширк булырга мөмкин. Ягъни кеше анда гамәл гыйбадат кыла, изгелек кыла, Аллаһ ризалыгын өмет итеп түгел, башка дөньяви максатлар белән башка нәрсәне күздә тотып, бу да ширкнең бер төре. Шулай ук Аллаһ Тәгаләне яратудагы ширк бар, Алла сакласын. Монсы инде кайчан кеше Аллаһтан башка затны күбрәк ярата, бу дөньядагы башка нәрсәне, я берәр кешене Аллаһтан өстенрәк яратса, бу ширк була. Инде менә бу ширкнең төрләре, мөселман кардәшләрем, зур ширкләр. Әгәр дә моны кылса кеше, аңлап, үзе исән вакытта, үзенең акылында вакытта тәүбә кылмаса бу гөнаһлардан, ул кеше мәңгелек җәһәннәмгә эләгәчәк, Алла сакласын. Һәм аңа бу дөньяда кылган бер изгелеге дә, бер гамәл гыйбадаты да ярдәм итмәячәк. Инде кече ширк дигән ширк була, ул гамәлләрне кылган кеше зур гөнаһлы була, ләкин исламнан чыгып китми, ул бар мөселман булып кала, ләкин бик зур гөнаһ кылган була. Тормыш дәвамында инде ялгышып бу ширк күп вакытта кылына, Алла сакласын инде. Бу инде ачык сүзләрдә булырга мөмкин. Кайбер вакытта без үзебез дә аңламастан төрле ширк сүзләр әйтеп куябыз. Ягъни ярый син булдан әле, син ярдәм итмәсәң булмый иде. Кайбер вакытта менә без буларны аңламыйча да әйтәбез, ләкин бу ширк була. Ягъни Аллаһ янына тагын кемнедер шулай өстен куябыз. Шулай ук ширкнең бу төренә керә төрле үзебезне саклый торган бөтиләр куеп йөрү, төрле хурафатларга ышану, анда юлдан песи чыгып китә, инде менә моны көтеп торабыз, чыгып китмичә, әгәр дә кисеп чыгып китсәк, безнең юлыбыз уңмый дип, ниндидер сәфәргә чыкканда анда тулы чиләкле кеше чыраса яки сусыз чиләкле кеше чыраса дип, менә бу сишәмбе көнне эшләргә ярамый. Бу инде мөселман кардәшләрем ширкнең бер төре. Бу кичкенә ширк. Һәм инде яшерен кеше ширк була, монсы инде күренми күзгә, ләкин бу кешенең күңелләрендәге, бу ниятендәге. Кайбер вакытта кеше күрсен дип эшләү, рия белән эшләү, менә бу кичкенә ширк булып тора. Мөселман кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә безләргә шушы ла илаһа иллаллаһны хакыйкый гыйлем белән аңлап, Аллаһ кабул итә торган дәрәҗәдә үзебезнең күңелебездә аны урнаштырырга насыйп әйләсен. Һәм шушы кәлимә таләп иткәнчә гамәл гыйбадәтләрне кылып, шушы ныклы иманыбыз белән Аллаһ хузурына күчеп, һәм шушы кәлимә сәбәпле безгә җәннәт ишекләре ачылса иде. Аллаһ Тәгалә безне ширктән сакласа иде, ширктән ерак кылса иде, ширк була торган гамәлләрдән котылырга насыйп әйләсә иде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Барлык галәмнәребезне, җир ва күкләребезне юктан бар кылып, һәм шунда булган мәхлукларны шул хисаптан безләрне даим тәрбия кылып торучы булган зат, кыямәт көннең бердәнбер хуҗасы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең бер үзенә генә ихластан булган хәмд сәнәләребез, мактаулыклауларыбыз булса иде, һәм сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям рух шәрифенә күңелләребезнең түрләреннән чыккан, аны чиксез яратудан барлыкка килгән салават шәрифәләребез даим ирешеп торса иде. Шулай ук дуа сәламнәребез пәйгамбәребезнең әһле бәйтенә, сахаба кирамнарына, барча анбия һәм мурсалиннарга, кыямәткә чаларга изгелектә йөрүчеләрне, рух шәрифләрне һәм һәрберебезнең дуа итеп ятучы, без дуа тиешле булган әрвахларыбызга да ирешеп, аларда сөенеп, шатланып, бездән разы булып калсалар иде. Мөселман кардәшләрем, үткән вагызыбызда без ла илаһа иллаллаһ кәлимәсе турында сөйләштек. Һәм әйттек, бу кәлимәнең бездән таләп иткән шартлары бар дидек. Һәм шул шартларның берсе, бәндә Аллаһ Тәгаләне иң каты ярату белән яратырга тиеш. И мөселман кардәшләрем, Аллаһ Тәгаләдән хакыйкый курку белән куркыйк. Аңа буйсыныйк, аны яратыйк, аны зурлыйк, аның бүләгенә омтылыйк, аның җәзасыннан куркыйк. Аллаһ Тәгалә ул шундый зат. Аллаһ Тәгаләдә мөмин мөселманнарның күңелләре тынычлык таба. Һәм мөмин мөселманнар Аллаһ Тәгаләгә ихластан гыйбадәт кылалар, аны ихластан яраталар һәм аны ихластан зурлыйлар. Аллаһ Тәгалә шулай яратты, кешенең йөрәге аңа яхшылык эшләгән кешене ярата. Һәм үзенә шушы яхшылык эшләгән затка карата анда мәхәббәт уяна.
Без хайваннарны яратабыз. Алардан булган безгә яхшылык, алар безгә якыная һәм без аларны яратабыз. Без безгә яхшылык эшләгән кешеләрне яратабыз. Бу бөтен кешенең сыйфаты. Аллаһ Тәала безне шулай яратты. Әгәр дә без уйлап карасак, бүген без дөньяда безгә якын булган, без ярату хисе кичергән нәрсәләр бөтенесе дә Аллаһтан. Хатыныбызны яки иребезне яратабыз икән, балаларыбыз бар, аларны яратабыз. Үзебезнең торган өйләребезне, җирлекләребезне яратабыз. Ниндидер хайваннарны яратабыз, дусларыбыз бар, кешеләр бар, барсын да ярату хисе кичерәбез. Буларның барысын да безгә Аллаһ Тәала бирде. Шуңа күрә безнең иң зур ярату хисе ул Аллаһка булырга тиеш. Аллаһ Тәала Коръәндә әйтте, сездә булган бөтен нигъмәт ул Аллаһныкы диде. Һәм Аллаһның һәр кулы үзендә булган иң көчле ярату белән фақат Аллаһны яратырга тиеш. Һәм аңа гына гыйбадәт кылырга, аңа бер нәрсәне дә тиңдәш кылмаска тиеш. Инде мөселман кардәшләрем, һәрберебез әйтә, без Аллаһны яратабыз дибез. Моның бит һәр яратуның үзенең көче була. Шуңа күрә без тиешле дәрәҗәдә Аллаһ Тәаләне яратабыз микән соң? Моны ничек белергә? Аллаһ Тәала Коръәндә безгә шуның сыйфатларын белдерде. Без шушы сыйфатлар белән үзебезне тикшереп карарга тиешбез. Бармы бу сыйфатлар? Бу яратуны күрсәтүче сыйфатлар бездә бармы? Аллаһ Тәала Коръәндә әйтте. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә мөрәҗәгать итте һәм шулай диде. Әйт диде, и Мөхәммәд, җиткер мөселманнарга, ул вакыттагы сахабаларга, аннан соң киләсе мөселманнарга әйт диде. Әгәр дә сез Аллаһны яратсагыз, хакыйкый ярату белән, миңа иярегез. Шул вакытта Аллаһ Тәала сезне яратачак һәм сезнең гөнаһларыгызны ярлыкаячак. Димәк, беренче шарты мөселман кардәшләрем, Аллаһ Тәала әйтә, әгәр дә сез Аллаһны яратасыз икән, бу әйткән сүзегезгә яратуыгыз күңелегездә туры килә икән, миңа ияр дип. Димәк, Аллаһны яраткан кеше Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм китергән бөтен нәрсәне кабул итәргә тиеш. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм кушкан нәрсәләрне торгызырга, фарызларны, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм тыйган нәрсәләрдән тыелырга тиеш. Әгәр дә инде кемдә кем әйтә анда мин Аллаһны яратам, бөтен нәрсәдән өстен яратам ди, ләкин шул ук вакытта аның тормышы Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм тормышына туры килмәсә, ул намазлар укымаса, тиешле дәрәҗәдә укымаса, уразалар тотмаса, харамнардан сакланмаса, димәк ул ялганчы. Ул телдә әйтә, ләкин күңелендә аның хакыйкый ярату хисе юк. Яки аның ярату хисе бар, ләкин ул Аллаһ таләп иткән тиешле дәрәҗәдә түгел. Ул Аллаһтан башка нәрсәләрне өстен күрә. Башка нәрсәләрне дә ярата бу җир йөзендә. Димәк, мөселман кардәшләрем, бу аятларда Аллаһ Тәала Аллаһны яратуның шартын күрсәтте безгә. Ул шарт та булып тора. Шул ук вакытта без үзебезне тикшерә алабыз. Бу таләп иткән сыйфат бездә бармы? Әгәр дә бу юк икән, без шушыны барлап үзебездә Аллаһны ярату хисен тикшерә алабыз. Тиешле дәрәҗәдәме ул юкмы? Димәк, киресен әйтә алабыз. Әгәр дә бер кеше Аллаһны яратам дип әйтә, ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә иярмәгән, ягъни тиешле дәрәҗәдә иярмәгән, кимчелекләре бар икән, димәк, бу кеше ялганлый. Моның Аллаһны яратуы тиешле дәрәҗәдә түгел. Икенче бер аятта Аллаһ Тәала безгә аңлатып әйтә: "Эй сез иман китергәннәр, әгәр дә сезнең берәрегез үзенең динен ташласа, диненнән китсә, ул вакытта Аллаһ Тәала икенче кешеләрне китерәчәк дингә. Ул кешеләрне Аллаһ яратачак һәм алар Аллаһны яратачаклар" диде. Һәм шуннан соң Аллаһ Тәала шушы үзен яратучы кешеләрнең, хакыйкый яратучы кешеләрнең сыйфатларын әйтеп китте. Алар башка иманлы кешеләргә михрибанлы, шәфкатьле булырлар. Имансыз кешеләргә, кафир кешеләргә коры булырлар. Һәм дә Аллаһ юлында, Аллаһның дине юлында кешеләрнең сүзләреннән курыкмыйча тырышырлар диде. Менә бу аятларда, мөселман кардәшләрем, Аллаһ Тәала әйтә, алар Аллаһны яратачаклар диде. Һәм бу ярату хакыйкый булсын өчен 4 шарты кешедә булырга тиеш. Беренчесе, Аллаһны чын ярату белән яраткан кешедә башка мөселманнарга карата михрибан, шәфкать сыйфаты булырга тиеш. Һәм ул башка мөселманнарга михрибанлы, шәфкатьле була, аларга изгелек кыла. Икенче шарт итеп куйды Аллаһ Тәала. Аны яратучы, хакыйкый ярату белән яраткан кешедә башка динсез кешеләргә, ягъни кафир кешеләргә карата корылык булырга тиеш. Бу аларның үзләрен күрә алмау түгел, алардагы булган шушы начар гамәлләрне күрә алмау, моннан ерак булу. Аллаһ Тәала Коръәндә дә әйтте бер җирдә, алар, ягъни шул мөселманнар турында әйткәндә, алар кафир кешеләргә коры булырлар һәм бер-берсе арасында михрибанлы, шәфкатьле булырлар диде.
Әгәр дә кешенең әле иманга килмәгән әти-әнисе бар, анда хатыны тиешле дәрәҗәдә түгел, абыйлары, сеңелләре, бу нәрсә дигән сүз. Ул шушы диндә булмаган кешеләргә карата бу дөньяда михрибанлы, шәфкатьле булырга тиеш, аларга карата яхшылык кылырга тиеш, алар белән йомшак сөйләшергә тиеш, аларны дик шундый хикмәт белән дингә чакырырга, аларны хөрмәтләргә, алар белән тыныч һәм аралашып яшәүне таләп итә ислам. Инде алар дингә каршы булсалар, синең динеңә каршы чыксалар, бу вакытта алар белән килешмәү. Менә ул нәрсә дигән сүз. Ул вакытта инде аларга буйсынмыйсың, Аллаһка буйсынасың. Бу вакытта үзенең динендә нык торасың дигән сүз. Өченче шарт Аллаһ Тәгалә таләп иткән дин юлында тырышуны шарт итеп куйды. Бу инде кем нинди өлеш кертә ала, кем малы белән, кемнең байлыгы бар, ул шушы дин юлына, мәчетләргә, анда дини кешеләргә, шушы китаплар чыгаруга, дин юлына малы белән булыша. Кемдер теле белән, кемнеңдер сөйләү сәләте бар, вагаз сөйли, ул шушы өлешен кертергә тиеш. Кемдер инде менә олы кешеләр бар, алар инде акча да бирә алмый, үзләре дә тормышы бик авыр бара. Инде сәламәтлекләре дә юк. Бу вакытта нәрсә? Күңел белән дингә тырышырга кирәк. Ягъни бер җәберләнгән мөселманнар турында ишетсәң, күңелем белән борчылырга тиеш. Берәр мөселманнар турында яхшы нәрсә ишетсәң, сөенергә тиеш. Һәм шундый мохтаҗлыкта, авырлыкта калган кешеләргә дуга кылып утырырга тиешсең. Менә бу күңел белән булса да дин юлында тырышу була. Һәм дүртенче шарты, Аллаһ Тәгаләне хакыйкый ярату белән яраткан кеше, ул кеше сүзеннән куркырга тиеш түгел. Дин юлында тырышырга, дәгъват кылырга, үзенең динен нык тотарга тиеш. Һәм кем генә аңа каршы булса да сүз белән, туганнарыма, дусларыма, бергә эшләгән кешеләремә, ул бер кемгә карамастан шушы динендә нык булырга тиеш. Димәк, мөселман кардәшләрем, менә бу 4 шарт, без шуның белән үзебезне тикшерә алабыз. Без башка мөселманнарга карата нинди халәттә? Без аларга михрибанлы, шәфкатьлеме? Без аларга карата изгелек кылабызмы? Без аларга булышабызмы? Икенче шарты бармы үзебездә? Ягъни мөселман булмаган дингә каршы кешеләргә без нык торабызмы? Шушы таләп иткәнчә. Өченче шарты, Аллаһ юлында тырышлык куябызмы, тырышабызмы? Динебез алга барсын дип, яки үзебезнең генә үзебезнең динебез турында кайгыртып башка кешеләр турында уйламыйбызмы? Һәм инде менә 4нче шарты, кайбер вакытта кеше сүзләреннән куркып, хатын-кызларыбыз тиешле дәрәҗәдә киенеп йөрми, кешеләрдән куркып намазларын вакытында укымыйлар һәм башка шушы кимчелеккә баралар. Әгәр дә бу шартлар юк икән, димәк, әле күңелдә Аллаһны тиешле дәрәҗәдә ярату юк дигән сүз. Һәм шулай ук Аллаһны хакыйкый яратуның бер күрсәткече булып тора, кеше Аллаһ өстен куйган нәрсәләрне üstün саный. Үзе күңеле белән бәлкем аларны яратса да, аларны күңеле тартылса да ул нәрсәләргә Аллаһны өстен куя белергә тиеш. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Әгәр дә сезгә аталарыгыз, сезнең малайларыгыз, сезнең абыйларыгыз, сезнең хатыннарыгыз, сезнең семьяларыгыз, тырышып тапкан малларыгыз, туктавыннан, зыян килүеннән курыккан сәүдәләрегез һәм сезнең яратып яшәгән йортларыгыз Аллаһка, аның пәйгамбәренә һәм дә Аллаһ юлында тырышуга караганда якынрак булса, ягъни сез бу нәрсәләрне өстенрәк Аллаһка караганда яратсагыз, өстен куйсагыз, ул вакытта көтегез. Кайчан Аллаһ Тәгаләдән әмер килгәнен, Аллаһ Тәгалә гөнаһлы кешеләрне туры юлга күндерми диде. Мөселман кардәшләрем, бу аятта Аллаһ Тәгалә кисәтә. Беренче ул санап китә безгә кайбер нәрсәләрне һәм тормышта хакыйкатта шушы нәрсәләр кешеләрнең иң яраткан әйберләре. Менә туганнардан булган әти-әниләре, маллары, йортлары, тапкан байлыклары. Ул кешенең иң ярата торган нәрсәләр була бу тормышта. Ләкин Аллаһ Тәгалә кисәтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә әйтә: "Әгәр дә кешеләр бу санап киткән әйберләрне Аллаһка караганда, пәйгамбәргә караганда, Аллаһ юлында тырышу, дин юлында тырышуга караганда өстенрәк куйсалар, аны өстенрәк яратсалар, ул вакытта көтегез" ди, Аллаһ Тәгаләдән әмер килгәнен ди. Һәм тәфсирдә әйтелә, менә көтегез дигән сүз, ягъни көтегез Аллаһ Тәгалә җәзаны, ул сезне һичшиксез эзләп табачак. Ягъни башта Аллаһ Тәгалә әйтегез, әгәр дә сезнең аталарыгыз, монда керә аталарыгыз гына түгел, аталарыгыз гына дип әйтсә дә әниләрегез, ягъни сезнең әтиләрегез, әниләрегез, шулай ук сезнең улларыгыз һәм абыйларыгыз дигәндә, сезнең кызларыгыз һәм сезнең семьяларыгыз, сезнең кыз туганнарыгыз, һәм монда керә бөтен туган кешеләрегез. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтте, сезнең кәсеп кылып тырышып тапкан малларыгыз диде. Малларыгыз гына дип әйтмәде.
менә тырышып тапкан, кайбер вакытта җиңел генә кергән акча булса, син аны җиңел генә тотасың һәм югалтсаң да аның өчен борчылмыйсың. Менә тырышып хезмәт кылып тапкан малны ул күңелгә якынрак була. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, сезнең тырышып шушы тапкан малларыгыз, һәм әлбәттә кеше аны күбрәк ярата, авырлык белән кергән малны. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, сәүдәләрегез ди, аның туктавыннан, аңа кимчелек килүдән сез курыккан ди. Монда инде сәүдә дигәндә, нинди генә сәүдә булса да, кием белән булсын, ризык белән булсын, үй өчен әйберләр, ашлык белән, хайван белән сәүдәнең бөтен төре дә керә. Һәм әлбәттә сәүдә ул шундый нәрсә, гел анда табыш алырга телисең һәм бераз гына вакыт анда ниндидер эшкә багышласаң, сәүдәңә кимчелек килә һәм син аннан куркасың шушы кимчелектән. Һәм шайтан күп вакытта шуның белән уйный да. Менә син мәчет эше белән шөгыльләнсәң, дин юлында йөрсәң, син бит бу вакытны сәүдә кылсаң, син табыш аласың ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә дә әйтә, сез зыян килүеннән анда курыккан сәүдәләрегез ди. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, сезнең бик теге яратып торган өйләрегез ди. Бу да инде үзең анда семьяң белән бергә төзегәнсең, үзең теләгәнчә аны матурлыйсың, аңа мебельләр алгансың. Бу әйберләр әлбәттә күңелгә якынрак, син аны яратасың. Аллаһ Тәгалә шундый безнең тормышта иң безнең күңелебезгә якын, без ярата торган әйберләрне санап китте һәм әйтте, әгәр дә шушы нәрсәләрне Аллаһтан үстен куйсагыз, Аллаһ юлында тырышудан Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үстен куйсагыз, Аллаһ Тәгалә нәрсә җәза ди. Җәза белән кисәтә, Аллаһта көтегез, Аллаһ Тәгаләдән һич шиксез сезгә җәза киләчәк ди. Алла сакласын. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ Тәгалә гөнаһлы кешеләрне туры юлга күндерми ди. Һәм әгәр дә кеше менә бу нәрсәләрне Аллаһтан үстен куя икән, Аллаһтан катырак ярата икән, димәк Аллаһ Тәгалә әйтә, бу гөнаһлы кешеләр, Аллаһ Тәгалә бу кешеләрне инде туры юлга күндерми ди, Алла сакласын. Һәм менә бу өстә киткән, карап киткән аятлар, мөселман кардәшләрем, бу инде катгый дәлил булып тора безнең өчен. Без иманлы кеше ла илаһа иллаллаһны хакыйкый дөрестән дә Аллаһ разый була торган дәрәҗәдә кабул иткән кешедә Аллаһны ярату хисе менә шушы югары дәрәҗәдә булырга тиеш. Һәм ул ярату бөтен башка нәрсәләрне яратудан үстен булырга тиеш. Димәк, син бер нәрсәне дә үстен куймыйсың. Намаз вакыты җитте, син намазыңны укыйсың. Намазыңны беренче өстен куясың, әгәр дә эшеңә зыян килсә дә, сәүдәләрен туктап торса да, дөньяви күзлектән караганда сиңа зыян килгән шикелле булса да, син инде ничек кенә бу сәүдәләрне яратсаң, эшеңне яратсаң, башка нәрсәләрне яратсаң, ял итүләрне яратсаң, син мәсәлән намазны өстен куясың. Ураза ае җиттеме, син бер нәрсәгә карамастан, нинди генә бу өстәге нәрсәләргә зыян килсә дә, син уразаны тотарга тиеш. Һәм һәр вакытта Аллаһ Тәгаләне өстен куярга тиешсең. Бу инде талабы, иманның талабы. Инде менә соңгы аятта Аллаһ Тәгалә әйтте, әгәр дә син шушы дәрәҗәдә Аллаһны яратуын өстен булмый икән, кимчелекле була икән, шушыннан Аллаһ куйган дәрәҗәдән, ул вакытта Аллаһ Тәгалә җәза диде. Ягъни монда ике генә юлы бар. Яки син үзеңнең яратуыңны тиешле дәрәҗәгә күтәрәсең, бөтен нәрсәдән өстен Аллаһны куясың. Яки син нәрсәнедер Аллаһтан үстен куя башлыйсың икән тормыш дәвамында яшәгәндә, ул вакытта белеп тор, тормышыңда нинди дә булса җәза килә, Аллаһ Тәгалә әйтә, һич шиксез Аллаһтан киләчәк җәзаны көтеп тор диде. Бүген безнең бу хисләребез тиешле дәрәҗәдә мөселман кардәшләрем. Авылларыбызда, торган җирлекләребездә күпчелек җирдә мәчетләр бар, 5 вакыт азан әйтелә. Авылда азан әйтелә, Аллаһның намазына мәчеткә чакырыла, бу вакытта кеше кайдадыр эшләп йөри. Аңа эше өстенрәк. Ул өйдә азан тавышын ишетә, бу вакытта ул яхшы сериал карап утыра, кино карап утыра, концерт карап утыра. Аны ташлап чыгып китәсе килми, аның җылы өен ташлап чыгып китәсе килми, ул өйдәге эшләрен өстен куя. Мәчеткә ашыкмый. Һәм күп вакытта шушы мәчеткә баруга өстен итеп нәрсәне куя, өйдә ял итүне, йоклап алуны, башка ниндидер компьютер артында утыру, уеннар уйнап утыру. Аллаһ Тәгаләнең чакыруына җавап бирәсе урынга без шайтанга иярәбез. Үзебезнең нәфсебезнең теләкләренә иярәбез. Мәчеттән азан әйтелеп тора, без күпчелегебез эшкә бара, без эшне өстенрәк куябыз. Намазыбызны кушып укыйбыз күпләребез кич белән. Юк, безгә эшебез өстенрәк Аллаһның намазына караганда, Аллаһтан өстенрәк эшебез безнең өчен, дөньябыз, кәсебебез өстен. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтте, эй иман китергән кешеләр, кайчан җомга намазына азан әйтелсә, Аллаһ Тәгаләне зикр итүгә ашыгыгыз, үзегезнең сәүдәләрегезне калдырыгыз диде. Аллаһ Тәгалә катгый итеп әйтте. Аллаһ өстен куйыгыз бу гыйбадәтне. Бүген җомга намазларына бармак белән санарлык кеше килә, калган бөтенесе өендә, өйдәге эше белән, ниндидер үзләренең эшләгән урыннарында. Мәчеткә ашыгучы юк. Димәк, син Аллаһны яратасыңмы тиешле дәрәҗәдә? Юк, син эшеңне, дөньяңны яратасың. Дөньяңа зыян килүдән куркасың. Аллаһ Тәгалә икенче бер аятта, өйләрдә
Кайсысын Аллаһ Тәала сезгә салырга сезгә мөмкинлек бирде, аның исеме зикр ителә. Ул иләрдә аны иртә белән һәм кояш баер алдыннан зикр итәләр. Ул кешеләрне сәүдәләре дә Аллаһны зикр итүдән туктатмый. Алар намазларын укыйлар һәм закатларын түлиләр. Алар күзләре артка киткән һәм йөрәкләре кысылган көннән куркалар. Аллаһ Тәала бу аятта иманлы кешеләрнең өен тәфсирләде. Бүген өйләребездә шушы гамәлләр кылынамы? Намазлар укыламы? Аллаһ Тәаланы зикр итәбезме? Аллаһ Тәала турында сөйләшәбезме өйләребездә? Без бүген төрле харам тормышны өстен куя торган сериаллар карыйбыз, шулар турында сөйләгән. Шулар өчен борчылабыз. Без концерт карыйбыз, төрле күңел ача торган программалар карап утырабыз. Без шайтанны зикр кылабыз. Аллаһ Тәала безгә әйтте, мине яратсагыз, балаларыгызны дингә чакырыгыз. Ягъни Аллаһ Тәала бурыч итеп куйды. Кечкенә яшьтән балаларыбызны намазга бастыруны, динне өйрәтү. Аларны мәчеткә барырга буйырды. Аллаһ Тәала безгә буйра, сез иман китергәннәр, ягъни сез хакыйкый иманны, мине тиешле дәрәҗәдә яраткан кешеләр иманны дигәндә күз алдында тора. Үзегезне, семьяларыгызны уттан саклагыз. Җәһәннәм утыннан саклагыз. Ул җәһәннәм утын яндыручы булачак кешеләр һәм ташлар диде Аллаһ Тәала. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, үзегезнең балаларыгызга 7 яшьтән намазны йөкләгез. Без бүген Аллаһ Тәаланың бу таләпләренә буйсынабызмы соң? Аллаһ Тәаланы тиешле дәрәҗәдә яратабызмы? Башка нәрсәне яратабызмы? Без үзебезнең балаларыбызны намазга бастырмыйбыз. Мәчетне нәрсә икәнен дә белмиләр. Бүтән җирдә булганнары бар, мәчеттә булганнары юк. Чөнки аларның анда барасы килми, анда алып барсан, алар инде киреләнә, аларны сиңа ачулана. Без аларның ачуына ирешмәс өчен алар ошый торган, алар ярата торган җирләргә аларны барабыз. Аллаһның ачуыннан курыкмыйбыз, балаларыбызның ачулануыннан куркабыз. Без үзебезнең балаларыбызны намазга бастырудан куркабыз. Алайса бит алар безгә ачулана. Аллаһ каршында гынах эшләп торганда да, гынахлы эшләр эшләгәндә дә без аларга каршы төшәргә куркабыз. Алар белән араны бозасы килми, ләкин шуның белән без Аллаһ белән араны бозабыз. Әгәр дә без Аллаһны өстен яратсак иде, чын ярату белән, ул вакытта без Аллаһны өстен куяр идек. Мөселман кардәшләрем, инде әлхәмдүлиллаһ диннәребез күтәрелә, иманның нәрсә икәнен белдек. Иманга килдек. Инде иманыбызны камилләштерергә кирәк. Ул бер көндә генә бу ярату да барлыкка килми күңелдә, аның өстендә эшләргә кирәк. Һәм бу яратуны бармы ул бездә тиешле дәрәҗәдәме? Шамалар өчен без менә шушы өстәге аятларга карарга кирәк. Аллаһ Тәала Коръәндә санап киткән сыйфатлар бездә бармы? Бездә ул гамәлләр бармы? Әгәр дә булмаса, без тырышырга тиешбез. Бу хисләребезне тиешле югарлыкка күтәрергә тиешбез. Мәгәр шушы гына хакыйкый иман була, шушы иман гына безне җәннәткә кертәчәк. Аллаһ Тәала һәрберебезгә шушы дин юлында көннән-көн камилләшергә насыйп әйләсен, иманнарыбыз ныгысын, тәкъвалыкларыбыз артсын. Шул сәбәпле гамәл гыйбадәтләребез артсын. Һәм бу дөньядан иман белән, хакыйкый иман белән үтәргә Аллаһ Тәала һәрберебезгә насыйп әйләсен.